Инде безнең гәҗиткә 12 яшь була. Әлбәттә бу бер караганда зур күрсәткеч түгел, ләкин икенче караганда аз да түгел. Төрле чак булды, менә үзебез менә бетәбез дигән вакытларда булды, ләкин без исән калдык, ләкин менә бу исән калуда безнең ничектер дуслык ярдәм итеп, мәсәлән, без бәйсез матбугат дип әйткән сүзне атаманы мин яратып кенә бетермим. Чөнки без бәйсез матбугат чарасы юк. Мөстәкыйль эшләүче берничә басма без һәр вакыт үзара ярдәмләшеп, бергәләп эшлибез. Бигрәк тә Дирек мәйданы газетасы белән без һәр вакыт киңәшләшеп, бер-беребезгә булышып көн күрәбез. Ул ярдәмләшү дигәннән дәүләт карамагындагы матбугат чараларына да без битараф түгел. Мәсәлән, мин рәхәтләнеп яңа ачылган газета булсын, журнал булсын, рәхәтләнеп дәүләт газета карамагындагы матбугат чараларына үзебезнең газетада һәр вакыт урын бирәм. Әгәр дә безнең укучыларыбыз, татар укучыларыбыз арта икән, ул бүген мине укымый икән, иртәгә башканы укый икән, аның татарча укысын, аның безгә файдасы, татарлыкны үстерү өчен файдасы зур булачак. Иң зур проблема минем бүген әйтәсе килгән сүзем шул, почта буенча. Бездә бәяләр бик нык артты. Ләкин без менә шушы бәяләр артты дип зарланышабыз. Мин миллигәдә үткән бу мәсьәлә буенча бездә берләшү ниндидер центрик тәгаен директивалар кабул итү эш ниндидер яңалык эзләргә маташу юк. Чөнки безнең почта монополист, аның күпме торганын, тарифларын күпме торганын без Аллаһ Тәгалә генә белә. Хәзер авылларда, башлаганнарда эшләргә кызык түгел, алар бик аз хезмәт хакында 0,25% ставкага эшләгән. Күрше авылдан шарафтан җырып, газета кайту аларга эш сәгатенә керми. Менә безгә альтернатив тарату мәсьәләләрен турында уйларга кирәк. Татмеди җитәкчелегендә без дә шунда ярдәм килеп, без әйтик шул газеталарны ниндидер зуррак торак пунктларда бергәләшеп илтү чарасын күрсәк. Ул бит, мәсәлән, безнең гәҗит кенә итә башласа, аның менә хәленә килми. Әгәр дә без бөтен газеталарны берләштереп, менә шул ук теге үзебезнең альтернатив подписка сынабарак әйбер турында уйлашсак. Шуннан соң тагын киосклар мәсьәләсе. Мәсәлән, безнең гәҗит бүген 3000 тирәсе киоскларда тарала. Ләкин бу миңа аудиторияны тотар өчен генә кирәк. Миңа бер дә отышта түгел. Инде мин бәяләрне күтәреп бетердем. Чөнки бөтенләй типография чыгымнарында каптамый. Инде договорларны кискен итеп таләпләр куеп, теге кире кайтару өлешен 20%-тан арттырмый башлады. Акытларга кул куймыйм 20%-тан артса. Шулай да алалар. Мәсәлән, башта мин 3 сум билетиннән бирәдем газетаны, 15 сумга саталар иде киоскларда. Хәзер инде 9 сумга кадәр күтәрелде. Алар 25 сумга саталар. Менә газетаны чыгарып, киоскка итеп кую чыгару миңа 7 сум, типография чыгымнары, гонорар, бина, компьютердан итеп кую 20 сум. Менә шушындый теге талау әлеге сатылмаган газетаны киреләр безгә сата. Шуңа күрә менә шушындый әйберләр турында белгә уйлашам. Нишләп Татмеди кудрәтле оешма, нишләп үзебезнең киоскларыбызны булдырмыйбыз, нишләп без әллә нинди эшмәкәрләргә акча җибәрәбез? Татмединың үз киосклары булдыру турында ул эшне фататтарны куйганыбыз да юк. Узган январь айында безнең коллегиябез булган иде. Коллегия ул президент тарафын катнашуы белән узды. Һәм шунда без Казан шәһәрендә һәм республиканың башка шәһәрләрендә үз киоск ширкәтләребезне булдырып, гәҗит журналларыбызны саттыру мөмкинлеген турында барган иде сүз. Президент ул тәкъдимне кабул итеп алмады. Башын селкей, ул хәтерли. Ул әйтте, бездә киоск кую гомумән шәһәрнең тышкы күренешен боза диде. Без киосклардан китәргә маташабыз, анысы бер. Булган киосклар менә гор печать киосклар балар 100-дән артык. Алар белән сөйләшеп карадык бердән. Без алабыз диләр, ләкин сез киоскларга карасагыз, анда сигарет та, анда тагы нәрсәләр, гәҗит кенә юк, безнең гәҗитләр генә юк, башка нәрсәләр бар. Менә шулар белән бик озак сүз алып бардык башта. Аннан соң алар безнең белән көрәшә башлады, яздылар мэрияга да, тагын кайларга. Алар әйттеләр, 109 киоск бар бүген Казан шәһәрендә. Һәм Казан шәһәренең розница гәҗит журнал ихтыяҗларын алар баста үти диделәр.
Шуннан соң без мөрәҗәгать итеп карадык Медсовет Закирович Шакировка, Совет муниципальных образований, бәлкем башка шәһәрләрдә узар бу. 43 муниципалитетка язган хатка 43 отказ килде. Бүгенге көндә. Менә шундый хәләт, ләкин без бу сорауны һаман исә куймыйбыз, һаман алып барабыз. Горпечатьнең киосклары җирне алганнар арендага 49 елга. Һәм шулар аркасында бүгенге көндә башка киоск кирәкми дип бара Казан мэриясе. Һәм башка шәһәрләр гомумән безгә ул нәрсә кирәкми дип җавап бирделәр. Ләкин без аны куймыйбыз. Быел Алла бирсә январь аенда тагын коллегиябез була. Хәтерләсәгез, киоск белән киоск арасында аерма булсын өчен безнең проектта анда интернет та бар иде, анда төрле хезмәтләргә түлидергән многофункциональный информационный центр. Телисең билет сатып аласың, телисең гәҗит, телисең тагын нәрсә, интернетка чыгасың, менә бу телефоннарга зарядка аласың, җылынасың кыш көне, андый мөмкинлеге дә. Ниндидер шундый проект иде, ләкин бүгенге көнгә кадәр ул проектны әлегә күтәрә алганыбыз юк. Бик әһәмиятле әйбер. Biz bu әйбергә дәүләттән акча сорамадык. Инвестор табабыз дидек. Безгә фәкать җир генә урын бирегез. Урыны да күп түгел. Кечкенә генә бер вагончик кенә. Рөхсәт юк.